никаких комментариев давать не будем. Суд утырышы башланырга берничә минут кала Зөһрә Хисаметдинова коридорда утыра иде. Килеп чыккан хәлне шәрехләүдән ул баш тартты. Үзен тыныч тота, тикшерү барышында хакыйкать ачыкланачак дип саный. Идет следствие, будет суд, и по мере того, как это все будет продолжаться, время покажет. Суд залында нигездә журналистлар иде. Зөһрә Хисаметдинованың ире дә килгән. Судья беренче эш итеп сүзне тикшерүчеләргә бирде. Алар сөйләвенчә, директор җинаять кодексының ришвәтчелек турындагы маддәсе буенча гаепләнә. Аны абитуриентлардан 250 мең сум акча алган дип шикләнәләр. Установлено, что не позднее 31.06.2023. 2023 елның 31 июненә кадәр Казан медицина көллияте директоры Хисаметдинова үз кабинетында утырган килеш вазифаи зат буларак көллияттә эшләүче бер төркем башка хезмәткәрләр белән алдан килешеп, Әшрәф Җановтан 50 мең сум ришвәт алган. Бу сумма имтихан нәтиҗәләре нинди булуга да карамастан, әлеге уку йортының бюджет бүлегенә укырга керәчәк абитуриентлар өчен бирелгән. В зависимости от результата вступительных испытаний последних, то есть за незаконные действия, бездействия. Бу җинаять эшенә берничә ришвәт очрагы кертелгән. 3 очракта 50 тагын бер тапкыр 100 мең сум алган ди тикшерүче. Янәсе моны шикләнелүче Әшрәф Җанов һәм башка шаһитлар дәлилли диләр. Тинтү вакытында Зөһрә Хисаметдинованың өендә 17 миллионнан артык сум акча табылган. Шул ук вакытта бөтен премия һәм өстәмә түләүләр белән бергә. Аның уртача хезмәт хакы 100 мең сум ди тикшерүчеләр. Алар табылган сумманың бер өлеше абитуриентлар һәм студентлардан ришвәт буларак алынган дип саный. Укучылардан акча алу очраклары 4 кенә түгел, 100ләгән булырга мөмкин ди хукук сакчылары. Директор үзе гаебен танымый. Җинаятның авырлыгын исәпкә алып, тикшерүче аны тикшерү барышында изоляторга җибәрүне сорады. Об избрании меры пресечения вид заключения под стражу в отношении обвиняемой Хисамутдиновой Зухры Анфасовны, 58 года рождения, на срок 1 месяц 30 суток, то есть до 06 октября. Зөһрә Хисаметдинованы адвокат Алексей Парамонов яклый. Аның сүзләренә караганда гаепләнүчене тикшерү изоляторына җибәрү өчен сәбәп юк. Имеются ли сведения о том, что Җинаятның бер төркем кеше тарафыннан кылынуы турында мәгълүмат бармы? Аны күрсәтә аласызмы? Чөнки мин күрмәдем дә, ишетмәдем дә. представили документы суду и в материалах дела такие сведения есть? Сведения есть. Можете огласить эти сведения, потому что, уважаемый суд, я их не увидел. Адвокат 64 яшьлек Зөһрә Хисаметдинованың Татарстанның ат казанган табибы булуына басым ясады. Аның ире авыру булуын әйтте. Зөһрә Хисаметдинова соңгы 25 елда көллиятне җитәкли. Аның дәүләт бүләкләрен судка тәкъдим итү өчен тәнәфес алырга туры килде. Адвокат Зөһрә Хисаметдинованы иректә калдыруларын, әмма кайбер гамәлләрен генә тыюларын сорый. Суд һәммәсен дә тыңлагач, директорны өй арестына җибәрде. Спать в отношении Хисамутдиновой Зухры Анфасовны, 24.09.1958 года рождения, мера пресечения домашнего ареста сроком на 1 месяц 27 суток. Зөһрә Хисаметдинованы суд залында ук богаулардан арындырдылар. Шуннан соң ул журналистларга фикерен җиткерде. Потому что кто-то поступал. Но во всяком случае никто не поступал, никаких там этих. Зөһрә Хисаметдинова тикшерү барышында октябрь башына кадәр өй арестында булачак. Аңа хукук сакчылары һәм табиблардан башка беркем белән дә аралашырга ярамый. Тикшерү дәвам итә. Билгеләнгән маддәләр буенча гаебе дәлилләнсә, аны 12 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.